26 апрельдә Зәйгә эшлекле визит белән Татарстан Республикасының тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе Александр Груничев килде. Аны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев озатып йөрде. Эш сәфәре барышында комитет рәисе Югары Шипкә авылы янындагы каты көн күреш калдыкларын эшкәртү полигоны эшчәнлеген карады. Оешма җитәкчесе Ришат Шакиров кунакларны эш барышы белән таныштырды. Аннан соң Александр Груничев Әхмәт һәм Поручик авылларында газификация илкүләм проекты нигезендә йортларга газ кергән гаиләләрдә булды. Зәй районында булган эш визиты ахырында җирле матбугат чаралары журналистлары белән аралашып, аларның сорауларына җаваплар бирде. В настоящий момент в республике осуществляется программа дегазификации. То есть считаю, что своей обязанностью посетить в том числе и объекты, которые относятся к программе дегазификации. Поэтому первый объект, который мы посетили, был в деревне Ахметьево. Там посмотрели, как осуществлено подключение в 3 домах на одной улице, 1 дом на центральной улице. И, соответственно, кого было дома, получилось зайти и спросить, довольны, недовольны. Жители, конечно, довольны, поскольку существенно снизились расходы, поскольку осталось только внутридомовое подключение, которое входит в стоимость котла и газового счетчика. Эш визиты ахырында Александр Груничев тарифлар мәсьәләсе буенча үзләрен борчыган сораулар белән мөрәҗәгать иткән гражданнарны кабул итте. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.